Менә шушы киртәне безнең күршеләр 9-нчы өйдән алырга телиләр. Нәзира Мамонова Казанның Лядов урамындагы 9-нчы ай йортында 13 ел яши. Аның әйтүенчә, үзләренең ишек алдын карап, моторлап кына торалар, күршеләр шуңа кызыга ди ул. Алар шушы киртәне, жан төсле киртәне алып куярга да, алар да монда кирип жүрсеннәр. Менә монда, инем җаным, менә монда безобразие эчеп дигән итеп утыралар. Безгә бер кеше кирми. Ул бит бик кадерле хәзер спокойно торырга, особенно безгә, карт кешеләргә. Күршедәге 9-нчы йортта яшәүчеләрнең фикере башкача. Бу заборны ничек төзеделәр, сизми калдым мин. Потому что минем дачам бар әле, шул чакта киткән чак булгандыр ничектер. Ну, дөресен генә әйткәндә, без против бу заборга. Машина куярга да кирәк, җөрергә дә кирәк. Менә мондый балалар шушында торалар, ул площадкага керә алмыйлар. Мы считаем, что забор стоит на своем месте. На этом месте стоял бетонный забор. 9-нчы ай йортта яшәүче Борис Гусев фотосурәтләр күрсәтеп, элек тә шул урында бетон киртә булуын исбатлый. Бу урынга 2009 елда парковка ясарга уйлаганнар. Мы провели в 2009 году. Шуп үләннәре үсеп утырган мәйдан иде, беркемгә дә кирәкмәде ул чакта. Без анда асфальт салгач күзләре төште. 2009 елда безнең йортта яшәүчеләр һәм 9-нчы йорттагы халык җыелыш үткәрдек. Авиациялеш районы хакимияте тәкъдим белән яңа занлау планын һәм реестр беркетмәсен расладык. Бөтен документлар шәһәр хакимиятенә тапшырылды. Шундан соң яңа өйдә яшәүчеләр ишек алдын тимер рәшәткә белән уратып алган. 9-нчы йорттагылар бу гамәлгә ризасызлык белдерә. Җыелыштагы карар чынлыкка туры килми диләр. У нас не было собрания. Видимо, прошлись по подъездам. Безнең бернинди җыелыш булмады, күрәсең, подъездларда йөргәннәрдер. Монда 140 фатир, 230 кеше яши. Алар 10 кеше тапканнар, алары да хәзер яшәми. Кайберләре каршы һәм риза дип кул куйган. Подписалась и за, и против. 9-нчы йортта яшәүчеләр киртәне сүтсеннәр дип төрле органнарга мөрәҗәгать иткән. Нәтиҗәдә Казан башкарма комитетының җир һәм милек мөнәсәбәтләре комитетыннан җавап килгән. Бәхәсле җир 9-нчы йорт карамагында диелгән. При обследовании установлено, что на участке расположен многоквартирный жилой дом. Территория ограждена занятием части участка площадью 903 квадратных метра из состава земельного участка, принадлежащего Лядов 9. Лядов урамындагы 9-нчы һәм 9-нчы ай йортында яшәүчеләр бүген Авиациялеш районы судында очрашты. Утырышта бар тик тавышны гына яздыру рөхсәт ителә. Какую вашу землю? Вот ваша земля, заросшая бурьянами, травой, железной площадки. Где вы были 15 лет? Что вы устраивали? Күршеләр үзара уртак фикергә килә алмады, суд 9-нчы йортта яшәүчеләр файдасына карар чыгарды. Часть земельного участка площадью 903 квадратных метра, домовой территории многоквартирного дома номер 9 города Казани. Путем демонтажа металлического забора в течение 1 месяца по месяцу привлечены законную силу. 9-нчы ай йортында яшәүчеләр суд карары белән килешмичә шикаят бирергә җыена. Моннан тыш алар 2009 елда күршеләр катнашында узган җыелышның законлы булуында суд аша исбатларга тели. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.